Дорогие телезрители, телекомпания «Радищева» вновь приветствует вас на рубрике «Музыкальные поздравления». И мы с удовольствием приглашаем к экрану нашу первую именинницу, жительницу села Новое Зеленое Старокулаткинского района, которая 5 сентября отметила свое 65-летие. Уважаемая Харире Шакиржановна Рамазанова, ваши родные и близкие с удовольствием хотят поздравить вас с этой знаменательной датой. И первое поздравление звучит от вашего сына Наиля, снохи Лилии, внуков Данияра Мадины, свахи Равили Абуталиповны. Они желают вам крепкого здоровья, уверенности в каждом дне, благополучия и успехов во всем, а еще передают такие замечательные слова на родном языке. Йөрәгемдә булган рәхмәт сүзен, әнкәй, бәгърем сиңа җиткерәм. Синең якты, ачык күңелеңнән һәр вакытта җылы бөркелә. Бу дөньяның бөтен гүзәллеген син әйрәттең миңа күрергә. Алып сихри көчен йөрәгемнең назлы хисләренә төрергә. Авыр чакта мине юатасың, хаклы киңәш бирә беләсең. Йөрәгемнең һәрбер тибешен син үзеңнеке итеп сизәсең. Туган көнең белән сине әниебез, әбекәебез, күз нурыбыз. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче. Үз җаны аша уздырып күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Без сырхаулап ятканда күкрәгенә кысып җан җимешем, балам дип чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң без уясыз кыш, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Һәр вакытта булдың өйнең яме. Авыр чакта безгә син терәк. Узак яшә, һәр чак сәламәт бул. Син бит әни безгә бик кирәк. Хөрмәтле Харире Шакиржановна, улыгыз Наил, киленегез Лилия, оныкларыгыз Данияр һәм Мадина, кыдагыегыз Равила Абуталиповна сезне шундый матур туган көнегез белән котлап, күркәм җырда багышлыйлар. Бәхетле булыгыз, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Әнкәйең күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен. Яшьләнә күрмәсен, кайгылар белмәсен, әнкәемнең нурлы күзләре. Düşlerde dik күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә тилмерәм, düşләрдә dik күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Тәүфиқлы бул балам, сабыр бул дип кала. Çıksam eğer Irak seferge, jitse de güzleri, ənkəyim güzləri, dert hem kuvvet bire yeşerge. Күрергә тилмерәм, düşlәрдә dik күрәм, әнкәем
әнкәйем күзләре, ышкынлы үзләре, йөрәктә акыллы сүзләре, дөньяга нур чәчә, әнкәемнең яшә, кояш кебек синең күзләрең, күрергә тилмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен, күрергә тилмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен, әнкәемнең нурлы күзләрен, әнкәемнең нурлы күзләрен. Милая Хариря Шакирджановна Рамазанова, ваша дочь Гульсум, зять Рафик, внук Булат, а также ваши сватья желают вам, своей бесценной маме и бабушке, прекрасной сватье, чтобы каждый ваш день был наполнен теплом близких, и благодарят за заботу, чуткость и ласку. Кадрлы әниебез, әбекәем, кыдагыебыз, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Сез безне яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп тә бетерә алмаячакбыз. Гомерең матур узсын, әнкәй, әбекәй, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Зәңгәр күгебездә ал кояш сүнмәсен, балкып янсын. Әнкәебез, синең нурлы йөзең гел көләч булып калсын, ә безнең шигырьләребез сиңа бүләк булып яңгырасын. Кадерле Хариря Шакирджановна, яраткан кызыгыз Гөлсем, киявегез Рафик, оныгыгыз Булат һәм кыда-кыдагыйларыгыз сезгә Әнвәр Нургалиев башкаруындагы рәхмәтлемен дигән җырны яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп, аларның сорауларын үтибез. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнегә, сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга төргәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнегә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен сиңа, җан сөйгәнем, язмышымны гөлгә күмгәнегә. Күреп
күзім туймас, сөйіп көңіл танымас, мәхәббәтім болып килгәнегә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөйіп кенә күңел тәхетендә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөйіп кенә күңел тәхетендә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөйіп кенә күңел тәхетендә. С важным и значимым событием в жизни Харирию Шакиржановну Рамазанову поздравляют родные, сестра Минзифа с мужем Рушаном вместе со своими детьми. Они желают, чтобы жизнь, как яркая мозаика, складывалась из светлых красок радости, незабываемых событий. Кадерле туганыбыз, уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Гаиләңдә якты кояш булсын, хезмәтеңдә хөрмәт итсеннәр. Гомер юлыңдагы зур уңышлар бәхет дәрьясына илтсеннәр. Кадерле безнең, сиңа киләчәктә дә балаларыңның иң кадерле әнисе булып, саулыкта, байлыкта озын гомер кичерергә язсын. Капламаган әле шигәләрне аппак чәчләр, күз төбеңдә юктыр әле күләгәләр. Син яшь әле картаймаган, әйтерсеңлә 18дән узган чагың һаман. Күз тимәсен синең тормышыңа, гаиләң, хылкың, син эшләгән эшләр, уйлаганда һәммәсендә шуның хөрмәт белән тула сиңа күзләр. Бүгенгедәй гел елмаеп яшә, күзләреңдә нурлар сүнмәсен, йөрәгеңдә чыккан яхшылыклар, изгелекләр булып әйләнсен. Хөрмәтле Харира Шакирҗановна, якыннарыгыз, сиңелегез Минзифа тормыш иптәше Рушан балалары белән Кабат Әнвәр Нургалиев башкаруындагы чираттагы җыр яңгыраталар. Бәхетле булыгыз, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Колларыма килеп тезләндең син, кулларыңда идеп баралма. Эшләремә кереп һәр көн шулай, таң атуга китеп югалма. Эсселепләр төште баралма, каят имләнеп калды алмагач. Эсселә бит инде үзәкәем, ялгызлыктан дава булмагач. Эсселә бит инде үзәкәем, ялгызлыктан дава булмагач. Паралмадай иде үз күзләрен, иде күрәсең. Паралмадай бигрәк татлы булып, төшләремә минем керәсең. Эзләпләр төште паралма, каят имләнеп калды алмагач. Эзлә бит инде үзәкәем, ялгызлыктан дава булмагач. Эзләпләр төште паралма, каят имләнеп калды алмагач. Эзлә бит инде үзәкәем, ялгызлыктан дава булмагач. Эзлә бит үзәкәем, Шаңга явар
Бар салкының көзілер, бар түслеріні жерде тигізілер. Түшлеріні де көрген паралманы бақшаларда ерін мен ізілер. Üzülüpler düştü parılmaka yetimlenip kaldı olmagaş. Üzüle bitinde üzekeyim yalgızlıktan dava bulmagaş. Üzülüpler düştü parılmaka yetimlenip kaldı olmagaş. Üzüle bitinde üzekeyim yalgızlıktan dava bulmagaş. Üzüle bitinde üzekeyim yalgızlıktan dava bulmagaş. Дорогая Харире Шакиржановна Рамазанова, ваши родные, сестра Нурджихан с мужем Маратом, а также со своими детьми в этот праздничный день хотят подарить вам самые красивые цветы, какие есть на земле. Алые рассветы, много теплых слов и пожелания любви и счастья. Кадерлі туғаныбыз, сенің ғымырың жәйге бұлында шаулап үскен гүл шешеклер кебек ямлы, мотор, саф болсын. Әйінді бұл дүнияда ең мөһим болған нәрсә, сәламәтлік һәм бәхет һәр вакыт синең янәшәңдә атласыннар. Син, кадерлі туғаныбыз, үз бәхетеңне үзең тудырып, балаларыңа, туганнарыңа, кардәшләреңә дә өлеш чыгарасың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Киләчәктә дә ул хазинәңнең чишмәсе саекмасын, бәхетеңә авырлыклар килмәсен, өең шулай элеккечә нурга чумсын. Сиңа карап кемнәр сокланмаган, эшкерсез, саф, гадел үзеңдә. Һәр вакытта ачык елмаюдан балкып тора нурлы йөзеңдә. Салкын көздә туган юбилярлар тормыш сынавына бик чыдам. Шуңадыр синең юбилеең көз аенда килгән җәй сыман. Олы юбилеең белән кадерлебез котлыйбыз. Чәчкәләргә төренсен, киләчәк яшәү көннәрең яхшылыкка күмелсен. Кадерле Харире Шакирҗановна, нык сәламәтлек белән, кадер-хөрмәттә, һәр туасы көнгә шатланып, туган кардәшләрегез, дусларыгыз белән гөрләшеп, хәерле озын гомер итүегезне телибез. Һәм әлбәттә инде апагыз Нурҗихан, тормыш иптәше Марат, балалары белән сезгә дип юллаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз.
Пожелание добра, счастья и здоровья дорогой сестре Харире Шакиржановне Рамазановой шлют сегодня и сестра Гульфия, муж Газинур вместе со своими детьми. Наша милая, нежная сестра и тетя, мы рады поздравить тебя с юбилейным днем рождения. Ты у нас единственная и неповторимая, воплощение добра, уважения, понимания и обаяния. Пусть все хорошее, что ты делаешь, в 100 крат возвращается к тебе. Жизнь дарит минуты радости и годы непрекращающегося счастья. Ашык йөзле, улы жанлы Харире апабыз, синең күңелең мәрхәмәт белән тулы, шатлыкларыбызга безнең белән бергә сөенәсең. Авырлык булганда гел ярдәм итәргә ашкынып торасың. Киләчәктә дә бергә бар нәрсәне уртаклашып, матур итеп яшәргә язсын иде. Табигатьнең көзге бер көнендә, матур итеп яфрак яуганда, әти-әнинең зур шатлыгы булып, син тугансың апа дөньяга. Яфраклары белән бергә шатлык яусын, бүләк булып тәңкәңә. Көз сафлыгы күңелеңә көчсен, җан паклыгы бирсен үзеңә. Без сине олы юбилеең белән чын күңелдән котлап, иң якты теләкләр юллыйбыз. Тормышыңның барлык авырлыклары да артта калсыннар. Алдагы көннәрең ямьле язларда якты, саф булсын. Балаганыкларыңның игелеген күреп, тынычлыкта, рәхәттә яшәргә язсын иде. Гомерең матур булсын, кадерле без, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Харире Шакирҗановна, бүген сезгә үзенең иң изге мәхәббәт хисләрен, иң кайнар котлауларын, олы рәхмәтләрен әйтеп, сеңлегез Гөлфия, тормыш иптәше Газинур балалары белән гомерегезнең кояш кебек озын, туар таңнарыгызның бәхеткә, шатлыкларга гына күмелүен телиләр. Һәм Әнвәр Нургалиев башкаруындагы чираттагы җырны сезнең өчен яңгыратырга теләләр. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, мин авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, мин авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Янда харчак булы сине тиңем, терәк булсын сиңа иңем, дөнья шатлыкка тулысын.
Бар булып канатларыбыз, бу бәхетле чакларыбыз гомерлек була күрсен. Гөрләп барган эшем бар да, эшләр өчен көчем бар да, мин бәхетле тормышымда ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Минем шундый кешем бар. Пятого сентября свой большой и памятный юбилей, 80-й день рождения, в кругу близких людей отпраздновала жительница поселка Радищево Александра Андреевна Королева. Уважаемая Александра Андреевна, этот прекрасный юбилей – результат вашей прекрасной жизни, ибо собрались те, кто вам особенно дорог, и родные, дорогие вам люди, дочь Татьяна, зять Сергей Стужины, поздравляют вас сегодня и благодарят за вашу житейскую мудрость. Желают вам еще многих лет здоровья. Пусть ветра бушуют злые, шлют листочки на порог. Мы подарим тебе, мама, в день рождения поздравок. И теплом согреть хотим мы грусть осенних расставаний. Сколько их, не сосчитаешь, редких встреч с тобой, прощаний. Милая наша мамочка, твои нежные и ласковые руки сначала носили нас, затем учили писать, потом поддерживали и показывали нам правильный путь. Иногда мы тебя не слушались и делали все по-своему. Ты огорчалась и помогала нам в любой ситуации. Мама, ты всегда в нашей душе, где мы бы ни были. Нам приятно в день рождения вместе всем побыть с тобой, чтоб звучали поздравления, просветлела ты душой, и как в детстве нас погладила мягкой, нежной рукой. Все тревоги вмиг отвадила, вновь вернув сердцам покой. В нас одна течет кровинушка, нет дороже и родней. Мама, светлая лучинушка, посвяти побольше дней. Уважаемая Александра Андреевна, ваша дочь Татьяна и зять Сергей Стужины очень любят вас, нежно обнимают и поздравляют с юбилеем этой песней. Девчонка, что мечтала о любви. Где же та калина? Где же та рябина? Где же та девчонка, что мечтала о любви? Пробежали весны, пролетели зимы, был жар свиданий и разлук, холодный лед. Только вновь калина, рябина, на ветру качается и нашей встречи ждет. Только вновь калина, только вновь рябина, на ветру качается и нашей встречи ждет. Отлично! Где же ты, любимая?
Боже, дни прошедшие сумеет воскресить. Все мои печали пусть проходят мимо. Жизнь берет свое и снова замыкает круг. Расцветет калина, расцветет рябина, расцветет и сердце, было бы рядом, милый друг. Расцветет калина, расцветет рябина, расцветет и сердце, было бы рядом, милый друг. Расцветет и сердце, было бы рядом, милый друг. Дорогую мамочку Александру Андреевну Королеву с 80-летним юбилеем поздравляет дочь Валентина, муж Александр, внук Алексей и правнук Денис. Любимая наша, пусть этот день не шумный праздник, не красный день в календаре, но он счастливый и прекрасный, ты появилась на земле. Дорогая мамочка, ты уже седая, дорогая мамочка, ты не молодая. Все равно ты, мамочка, самая любимая. Ты такая нежная, милая, ранимая. Никого на свете нет тебя добрее. Милая мамочка, мы знаем, быть мамой и бабушкой – это самая сложная работа, без праздников и выходных дней. Мы бесконечно благодарны тебе за это. Ты сделала все, чтобы вырастить нас, своих прекрасных детей, порядочными и воспитанными. По сей день поддерживаешь внуков и правнуков. Сколько же труда и терпения для этого надо. Мамочка, ты у нас самая лучшая. Хотим пожелать тебе крепкого здоровья, бодрости, хорошего настроения, побольше радостных и светлых дней. Мы очень любим тебя. Поздравляем мы тебя нынче с юбилеем и желаем от души счастья и здоровья. Живи долго, не старей, и столетний юбилей мы с тобой отметим. Уважаемая Александра Андреевна, нам бы хотелось, чтобы и дальше вы могли радовать добрым здоровьем своих детей и внуков, своих близких, ведь вы для них очень дорогой и любимый человек. Живите долго и счастливо. С юбилеем вас поздравляют ваша дочь Валентина с мужем Александром, внук Алексей и правнук Денис. Роза полна, я встретил розу, ой, роза цвела, и шипов колючий, роза полна. Сказал я розе, ой, я в сад вернусь, на этой розе, ой, я и женюсь. Сказал я розе, ой, я в сад вернусь, на этой розе, ой, я и женюсь. Я в сад вернулся, ой, хожу-брожу, шипов колючий не нахожу. Я в сад вернулся, ой, хожу-брожу, шипов колючий не нахожу. Ой, парни, парни, вам мой совет, не рвите розы, 17 лет. Ой, парни, парни, ой, вам мой совет, не рвите розы, 17 лет.
прекрасны, ой, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Розы прекрасны, ой, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Розы прекрасны, ой, розы нежны, да, их ароматы всем нам нужны. Уважаемая Александра Андреевна Королева, ваш сын Иван, внучка Оксана и внук Володя со своими семьями шлют с поздравлениями свой нижайший поклон и благодарность за то, что вы есть на этом белом свете. Мамочка наша родная, любимая, 10 раз по 8 лет – это долгой жизни след. Ты – история живая, а для нас – душа родная. Будь здорова, не болей, о прошедшем не жалей. Очень любим мы тебя и желаем мы, любя, нам на радость жить подольше, счастья увидать побольше, внуков, правнуков растить и всегда веселой быть. С днем рождения, милая наша! Будь же счастливой и хранимой Богом, наша дорогая. Давай сегодня в этот прекрасный день не станем грустить о том, что осталось в прошлом. Лучше давай вместе заглянем в будущее. Мы точно знаем, что впереди тебя ждут долгие и счастливые годы в обществе дорогих людей. Хорошая ты наша, храни в своем сердце весну, а в ясных глазах веселый озорной огонек. Спасибо за все, что ты нам отдала. Мы скажем тебе откровенно и прямо. Для нас ты всегда самой лучшей была. Так будь же здоровой, такой же красивой, ведь только добро твои годы несли. Желаем тебе мы огромного счастья и низкий поклон до земли. Живи, родная, много лет, пусть не убудут твои силы. За все тепло, за все добро огромное тебе спасибо. Это были пожелания самому дорогому человеку на свете, любимой маме, вам, Александра Андреевна, от сына Ивана, внучки Оксаны и внука Володи с их семьями. В этот особенный день они дарят вам песню, и мы надеемся, что улыбка согреет вас в этот осенний день. Фотографию беру, на ней я маленький с тобою. Ты там похожа на цветы, что распускаются весною. Все та же милая краса, и эта трепетная нежность. О, мама добрая моя, моя любовь, моя надежда, я маму крепко обниму, я маму нежно поцелую. Ты слово первое мое, и до последнего со мною. Я маме тихо прошепчу, я снова маму успокою, коснусь рукой ее волос, посеребренных добротою. Прошло немало лет, и быстро подрастают внуки. Лекарства от недуг и бед, твои заботливые руки. Я маму крепко обниму, я маму нежно поцелую. Ты
первое мое, и до последнего со мною. Я маме тихо прошепчу, я снова маму успокою, коснусь рукой ее волос, посеребренных добротою. Крепко обниму, я маму нежно поцелую. Ты слово первое мое, и до последнего со мною. Я маме тихо прошепчу, я снова маму успокою, рукой ее волос, посеребренных добротою. Коснусь рукой ее волос, посеребренных добротою. Уважаемая Александра Андреевна Королева, ваша внучка Лена с мужем Владимиром и правнучка Ирина поздравляют вас с 80-летием и хотят выразить свою безграничную любовь и восхищение. Дорогая бабушка, прабабушка, близкий наш человек, вот и снова светлый юбилей. Мы тебя от всей души поздравим. До 100 лет живи и не болей. Ты прекрасно выглядишь, и несмотря на почтенный возраст, твои глаза по-прежнему светятся прекрасным молодым огнем. Говорим без всякой лести, обойди весь белый свет. Нашей бабушки чудесней в этом мире просто нет. От души желаем счастья, только радости во всем. За добро твое, за ласку, пусть судьба воздаст добром. Любимая наша, мы желаем тебе добра и здоровья. Пусть завидуют соседки-старушки на лавочке, увидев тебя в окружении внуков и правнуков. Пусть в доме по-прежнему пахнет твоими ароматными пирогами. Ты – образец мудрости, щедрости, заботы. Желаем тебе мы, конечно, здоровья, огромного счастья, сияющих глаз. Тебя окружим мы, бабуля, любовью. Ты самая лучшая в мире у нас. Дорогая Александра Андреевна, желаем, чтобы ваши внуки и правнуки были вам всегда опорой и поддержкой, искренне ценили то, чем вы с ними делитесь и чему их учите. Здоровья вам на долгие годы, и примите эту добрую песню в подарок от вашей внучки Лены с мужем Владимиром и правнучки Ирины. Россияне, Танюши, Тани, Мани, танцуя на гулянье, открыли новый стиль. Штиблеты и сапожки, под русские гармошки, под бересту и ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же неповторная, жива кадриль задорная. Дари-дари-дари-дам, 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 дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам. На дедов мы похожи, веселье любим тоже, кадриль забыть не можем, улыбка в ней и стать. Окончена работа, опять пришла суббота, и нам с тобой охота кадриль потанцевать. Кадриль моя, сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная.
смешная и серьезная. Эх, тридари-дари-дам, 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 тридари-дам, тридари-дари-дам, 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 тридари-дам. Танцуй, Кадриль моя, сердечная, старинная, но вечная, фабричная, колхозная, смешная и серьезная. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная, жива кадриль задорная. Тридари-дари-дам, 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 тридари-дам, тридари-дари-дам, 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 тридари-дам, тридари-дари-дам, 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 тридари-дам. С юбилейным днем рождения, дорогую бабушку Александру Андреевну Корсакову поздравляет внучка Наташа с мужем Владимиром, внук Александр с женой Натальей, правнуки Дима, Миша и Серафим. И желают не грустить о возрасте, ведь она у них совсем не старенькая, а седина ей даже идет, подчеркивая благородство и мудрость. Бабушка, оставайся еще 100 лет такой же замечательной, какой мы всегда знали тебя. Для всей нашей семьи ты главное сокровище, и мы тебя очень любим. Молодостью внуков окруженная, ты – источник света, доброты. Будь же, бабушка, Богом береженная, и порадуй нас подольше ты. Радостью пусть твоя жизнь озарится, алмазами пусть засияют глаза. В сердце печаль никогда не стучится, обойдут стороною тревоги, гроза. Бабушке нашей 80 лет, у нее день рождения и ее круче нет. Много заслуг, медалей и грамот, каждый из нас о таких же мечтает. Бабушка наша все успевает, многое знает и нам помогает. Спасибо, бабуль, с юбилеем тебя, здоровья желаем тебе на года. Милая Александра Андреевна, ваши внуки Наташа с мужем Владимиром, внук Александр с женой Натальей, а также правнуки Дима, Миша и Серафим говорят вам большое искреннее спасибо за вашу заботу, за колыбельные песни, что вы пели им в детстве, а сегодня посвящают вам свой музыкальный подарок. Приглашаем послушать. Ой, калина, ой, малина, в речке талая вода. Ты скажи, скажи, калина, как попала ты сюда? Ты скажи, скажи, калина, как попала ты сюда? Как-то раннею весною парень бравый проезжал, долго мною любовался, а потом с собой забрал. Долго мною любовался, а потом с собой забрал. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дорогие друзья, мы с удовольствием приглашаем к экрану еще одного нашего именинника – Мясума Юсуповича Мустакаева, который 8 сентября встретил свой замечательный день рождения. Его любящие дети, сын Ильдар, дочь Римма, зять Иршат, внуки Амиля и Амир с удовольствием хотят поздравить своего любимого папу и дедушку. Они желают, чтобы ваша жизнь всегда была безоблачна и светла, улыбаться почаще и не грустя, смело смотреть вперед, ведь с вами ваша семья, а это значит, все будет замечательно. Наш отец не просто глава семьи, мужчина, за которым мы все как за каменной стеной, но и тот человек, который сделал всех нас счастливыми, который был рядом с нами в любую трудную минуту и бескорыстно дарит свою отцовскую любовь. С днем рождения, единственный наш, неповторимый и самый любимый папа. Мы очень любим тебя и сегодня пожелаем тебе всегда-всегда оставаться таким же счастливым, как в этот день. Любимый, нежный, заботливый папа, опора наша и надежда. Тебе желаем в день рождения отличнейшего настроения, во всех делах благополучия, здоровья и надежд на лучшее. Папочка, знай, что нашим детям мы не можем пожелать лучшего дедушки и лучшего примера для подражания, чем ты. Для нас на свете нет тебя дороже, и хоть твои слова всегда просты, пусть будут внуки на тебя похожи, великим светом щедрой теплоты. Бу дөньяда безнең хөрмәтле, йомшак күңелле, кайгыртучан газиз әткәйбез. Гаилә нигезе нык син булганга гына. Рәхмәт синең төпле сүзеңә. Безгә булган изгелегең, игътибарың сабап булып кайтсын үзеңә. Утлар, сулар кичтең, батмадың, авыр юллар буйлап атладың. Бирешмәдең җилгә, буранга, чын мәгънәсендә кеше булганга. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек сине ташламасын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Кадерле Мясум Юсупович, сезнең балаларыгыз, улыгыз Ильдар, кызыгыз Римма, киявегез Иршат, оныкларыгыз Амилә һәм Амир сезгә язгы кояш нурлардай аяз көннәр, иртәләр, саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы теләп калалар. Аларның күңелләрен биләп торган хисләр Айдар Галимов башкаруындагы җырда да чагылар. Түгел була гиткән идең, бәхет гөлен хуш исле кызыл розалар. Яратам дип әйтмәсәң дә беләм, сөю билгеләр бит алар, сөю билгеләр бит алар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләрең. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Тик узакка җитсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең, сулмасыннар бәхет гөлләрең. Кемнәргенә сезгә сокланмый, сөю гөле, бәхет гөле, кызыл розалар. Тик гөлләрең шәннешкелләр генә саклый, сузылмасын өчен ят куллар, сузылмасын өчен ят куллар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләрең. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Тик узакка җитсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең, сулмасыннар бәхет гөлләрең.
розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сүйу гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Тик ұзаққа жетсін махаббатың, солмасыннар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сүйу гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, көңілләріңнің қайнар хисләре. Тик ұзаққа жетсін махаббатың, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің, солмасынар бақыт гүлләрің. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Я, как всегда, прощаюсь с вами, говорю вам всего доброго и до свидания. Берегите друг друга.